Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Республикада бүгеннән 5 апрельдән башлап суыта. Бүген урыны белән яңгыр, көндез һава температурасы 10 градус җылы. Төньяк көнбатыштан циклон килә, безнең территория аша салкын фронт уза. Синоптиклар фаразы буенча апрель ае нормадан 1-2 градуска югары булуына карамастан, карның эребетүе 12 апрельдә көтелә. Кар актив эресә дә ул әле бик күп, ялларда нибары 4 градус җылы, шулай да суыту кыска вакытлы, киләсе атнада инде кабат җылыта. Июнь айында Татарстан масштаблы БРИКС уеннарын кабул итә. Уеннар 29 спорт төре буенча уза. Казанга БРИКС илләреннән 4700 спортчы һәм делегат килер дип көтелә, шул исәптән чит илләрдән дә. Уеннар 10 июньнән 26-сына кадәр Татарстан башкаласында 74 илдән вәкилләр җыеп, шул исәптән БРИКСта катнашучы 10 дәүләтне дә кертеп үткәрелә. Казанда бу вакыйгага 39 күп фатирлы йорт фасадын төзекләндерү, шулай ук юлларның 14 участогында коммуналь челтәрләрне ремонтлау планлаштырыла. Уеннарда катнашучыларны һәм кунакларны урнаштыру өчен 51 объект әзерләнә. Татарстанда махсус хәрби операция ветераннары һәм аларның гаиләләре өчен 117 номеры буенча кайнар элемтә эшли башлады. Кайнар элемтәгә махсус операциядә катнашкан, хәрби хезмәттән азат ителгән ветераннар, Донбассны яклаучылар, 2014 елның 11 маеннан Донецк һәм Луганск халык республикалары составында хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар, хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булганнарның гаиләләре мөрәҗәгать итә ала. Бердәм 117 номерыннан соң өстәмә 1 сонын җыярга кирәк, Ватан сакчылары фондының Татарстандагы бүлекчәсенә ярдәм сорап, шәхсән килергә дә була. Фонд Казан шәһәре Ямашев урамы 1-нче йортта урнашкан. Башка темаларга күчәбез. Быел Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт бүләгенә 10 кандидат бара. Алар арасында театр, әдәбият, музыка, сынлы сәнгать өлкәсе вәкилләре, фото рәссамнар бар. Бу көннәрдә Тукай музеенда дәүләт бүләгенә дәгъва итүче язучы кандидатлар белән очрашу кичәсе узды. Ел сайын Татарстан рәисе карары белән ил һәм милли мәдәниятне үстерүгә өлеш керткән әдәбият һәм сәнгать әсәрләре өчен бирелә торган премия кандидатлары белән очрашу матур бер гадәткә әйләнеп бара. Тукай клубында Тукай бүләгенә дәгъва итүче язучы шагыйрьләр катнашында узган әдәби чара шуның матур бер мисалы. Мин пенсияга чыккандан соң прозага күчтем. Романнар яза башладым. Күренекле татарның күренекле шәхесләре турында. Иң беренче инде әле язучылар берлегендә эшләгән вакытта мин Муса Җәлил турында язарга хыялланар идем. Иң беренче романым менә шул Муса Җәлил турында булды. Һәм ул Ватан дигән исем белән аерым китап булып та басылып чыкты. Икенче романым булды Әхмәров дигән разведчигыбыз турында. Ул күренекле разведчик шулай ук. 24 елда разведка эшенә кереп китеп, 34 елдан 45 елга кадәр Америкада разведкада булган. Яшерен разведкада һәм ул тотылмаган. 5-нче роман ул Алиш турында. Мин үзебезнең заман герое булырлык 2 кеше турында хәзерге вакытта роман язып ятам. Бу шәхесләр турындагы язган романнар безнең милләтебезнең әнә шул каһарманнары теге зур шәхесләре турында. Шагыйрь Ләис Зөлкәрнәй узганны кабатлау китабы өчен хөрмәткә лаек. Аның яңа китабына җәмәгатьчелектә соклану уяткан Алтын Урда бәяне татар рухы белән иҗат ителгән кыйсса поэмалары тупланган. Ул дастан рухында язылган. Шуңа күрә милли традицияларны сакларга кирәк. Милли аһәңне дә. Ул үзе кибеп алган. Нәшри яңгырашны сакларга кирәк. Аның бу әсәрне язганда бер яктан шагыйрьләр булырга кирәк, икенче яктан композиторлар булырга кирәк. Мин татар халкының тарихына түгел, бүгенгесе берсе. Шуңа күрә тарих турында язылган. Бүгенгесен аңлар өчен. Ник без имеш битеп барабыз. Без битеп бармыйбыз, үсеп барабыз аларга. Ләис Зөлкәрнәй иҗаты укучыларны тәрбияләү, татар әдәбиятын популярлаштыруга ярдәм итә. Тагын бер кандидат Борис Вайнер балалар шигърияте, проза һәм драматургиясенә күп еллык өлеш кертә. Аның яшь укучыларны тәрбияләү, татар әдәбияты һәм фольклоры әсәрләрен балалар өчен тәрҗемә итү хезмәте хөрмәткә лаек. Ул чынлап та балаларны белеп иҗат итә. Вайнер белән очрашуда булды мин балаларым белән. Ул Васильева санаториясында булды. Һәм шунда
Yazıp kitapta verdiğin Бегемот и тут не ходит деген китап иде уларның. Һәм менә шушы китап безнең балаларның өстәл китабына әйләнде. Очрашуда кандидат сәламәтлеге какшау сәбәпле үзе катнаша алмады. Мәртәбәле бүләк ияләре 26 апрельдә Тукай туган көнне игълан ителә. Ләйлә Зайнуллина, Искәндәр Түмәнов, Татарстан яңалыклары. Казанның Сәйдәш мәдәни үзәгендә татар сүзе 4-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең гала концерты булып узды. Әлеге чара республика рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән үтә. Бу сезонның яңалыгы махсус туган тел номинациясе булдырылды. Быел кемнәр җиңүче дип табылды. Бу турыда алдагы язмада. Татар сүзе рухи һәм әхлакый кыйммәтләрне саклаучы, әдәби хәзинәне барлаучы, буыннарны өзелмәс чылбыр белән бәйләүче иң уңышлы проект. Әнә бит сәхнә тутырып торган сабыйлар моның ачык мисалы. Яршалы шәһәреннән килгән Сәминә Минхажева шигърият номинациясында 7 яшькә кадәр булган сабыйлар арасыннан беренче урынны яулады. Ә Казан шәһәре егете Рөстәм Хусейновка иң күп алкышлар яңгырады. Бу егетебездә беренче урынга лаек. Еракта татар җыры уза, җир аслары аша, тирән шахталардан бер көй якынлаша. Bizning televizorning butun komilligi bu darajada ham xalqchon, ko'lamli deb zo'r auditoriyani o'zina jalb etib olay anday proyektlarimiz yo'q. Izlanamiz, men tik turmaymiz. Proyektlarimiz behisab har bir salarim shu maqsadga yo'nalgan, lekin bu ishtirokda tatar so'zi birinchi o'rinda. Быел татар сүзе бәйгесенә 3000-дән артык гариза килгән. Россия Федерациясе төбәкләреннән, чит илләрдән дә катнашырга теләк белдерүчеләр саны күп булган. Тик иң-иңнәрдән барлыгы 37 җиңүче табылган. Безнең өчен бу бик зур конкурс, чөнки без монда татар телен һәм милли телләрне белгән, яраткан, кулланган һәм киләчәк буыннарга тапшырган кешеләрне җыябыз. Менә шул аның төп мәгънәсе. Чөнки ул кешеләр азаеп бара. Без аларны туплап бергәләп тотынсак, әле татар теле яңгырыр һәм мари телендә яңгырар, әле удмурт телендә яңгырар дип ышанам. Шуңа күрә менә аларны шулай балалар белән бергә килүләре, анасы безнең телевизордан күрсәтүе, үзе бер реклама, үзе бер белегез, өйрәнегез, сөйләшегез дигән сүз бу. Менә шуңа күрә бу конкурсның төп юнәлеше шул. Быел конкурсның премия фонды 1 миллион 500 мең сумны тәшкил итә. Һәрбер җиңүчегә акчалата бүләк тапшырылды. Ойзля Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Бу көннәрдә Вахапов фонды үзенең иҗади проектларга багышланган матбугат конференциясын үткәрде. Биредә сүз Вахапов фестиваленең 20 еллыгына багышланган чаралар, яңа татар җыры, халык җәүһәрләре проекты турында барды. Шулай ук Вахапов фонды Татарстанның халык шагыйре Разил Уәлиев истәлегенә багышлап махсус кичәләр үткәрә башлый. Концертлар циклы 16 апрельдә Казанда Камал театрында башлана. Без Разил Уәлиевның исемен мәңгеләштерү, мирасын барлау эшенә дә үтешебез кертергә тиеш дип уйлыйм. Һәм бу кичәләр дә безнең тамашачы күңелендә матур гына тәэсир калдырыр дип өметләнәм. Сез беләсез, бу Вахапов фестивале бик якын мөнәсәбәттә иде, мөгамәләдә ул безнең фестивальнең кайгыртучылар советы рәисе булды узак еллар. Безнең фестивальнең үсешенә бик зур өлеш кертте, аңа без бик рәхмәтле. Тамашачыларны легендар Корсар балетының киноверсиясы көтә. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры куелышны Мир кинотеатрында тәкъдим итә. Премьера инде иртәгә 6 апрельгә билгеләнгән. Көрәшүләр, урлаш-талаш, уңышсыз мәхәббәт, диңгез стихиясе белән күзгә-күз очрашу. Кыю пиратлар диңгезгә сәяхәткә чыга, бу аларның яшәү рәвешен мәңгелеккә үзгәртә.
Корсар романтик классик балет казанышы. Ул Байронның шул исемдәге поэмасы буенча куелган. Муса Җәлил театры сәхнәсендә аны Вагнер Карвальо, Аманда Гомес, Антон Паладюк, Олег Ивенко башка осталар башкара. Когда ты настраиваешься на эту партию, у тебя предельная концентрация и ответственность за то, что ты показываешь перед зрителем. Бу гади куелыш кына түгел, ә динамик үсештәге әсәр. Театр кинода проекты театрны бөтенләй башка күзлектән күрсәтә. Онда тамашачы карашы гына күренми. Казанның Мир үзәк кинотеатрыннан олы сәнгатькә сәяхәт башлана. 6 апрельдә легендар Корсар балетының премьерасы. Татарстанда яшәүчеләргә Фигароның өйләнүе, Мадам Баттерфляй һәм башка куелышларны карау мөмкинлеге була. Шуннан соң театр кинода проекты Россиянең башка 60 шәһәрендә тәкъдим ителәчәк. Фарис Мөхәммәтов, Виктория Баяринцева, Фәрит Җәлали, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студияга кунакка Татарстанның халык артисты Гүзәл Маликова һәм аның уллары Муса һәм Гайса килә. Бүген уразаның 26-нчы көне. Авыз ачу 18 сәгать 31 минутта була. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ашыгабыз һаман.